Эфирда Татарстанның күн-як-күншығыш хабарлары студияда Резиде Шамсулина. Исенмісіз бүгінгі программада. Ауыл мәктәбін ремонтлау, юлларыны түзіклендіру, су білен тәймін ету, хәм тулысынша газификацияләу мұндай проблемалар юғары оқташ халқын бұршей. Эшләр план буенча бара, қоршы стартуға 51 әмлік техника жәліп етілген, ә полигонға енді 65 мін кубометр қоршы ғарылған. Спорт әзірлігі дәрежесі гіне түгіл, әйул харакеті қоғиделерін білу де мүхим иді. Әлмәтте қыш бабай бүлегі ойнатылды. Әлмәт районына медицина учреждениялары үшін яңа транспорт топшырылды. Автомобиллер топшыру тантанасы Қозанда болды. Шарада Татарстан Республикасы рәйсе Рөстәм Миңнеханов қатнашты. Медицина, качество жизни, они взаимоувязаны, и, конечно же, первичная медицинская помощь, высокотехнологическая медицинская помощь – это комплекс мер, который позволяет повысить качество жизни наших граждан. Әлмәт районы шәһәрнең ашығыш ярдәм станциясы өчен билгеләнгән УАЗ маркалы транспорт чарасын, шулай ук Solers Atlant маркалы ашығыш медицина ярдәме автомобилен һәм Әлмәт күппрофильле хастаханәсенә хезмәт күрсәтү өчен ПАС маркалы күчмә медицина комплексын алды. Ауыл мәктәбен ремонтлау, юллар төзекләндерү һәм тулысынша газификацияләү. Мондай проблемалар югары Акташта халық жиынында яңғырады. Хәзер ауылда 800-ге якын кеше яши. Шуларның яртысыннан біраз күбірәге эшкә яраклы яште. Тұрақ пункт территориясында районның иң ірі ауыл хужалығы предприятияларының бірсе эшли. Югары Акташ ауылы халқы өчен иң актуаль проблемаларының бірсе ауыл мәктәбен ремонтлау. В прошлом году изыскали средства в сумме 5 миллионов рублей и изготовили смету на эту сумму, сметную документацию на ремонт крыши и потолков в спортзале. Соңғы 9 жылда Юғары Акташ халқы өз ауылларын түзекләндіруге 5 миллион 617 мың 600 сум узара салым оқшасын жәліп еткен. Программаның 10-шы елында үстәмә финансылауыны есепке алып, 941 мың жиярға ниетлілер. Жерлі халық ауылының Үзәк Суворов урамына асфальт салырға тілей. Яқынша есепләулер бойынша бұ 25 миллион сумға түшәшек. Юлының ұзынлығы 2 километр. Қыш күні актуаль болған темаларының бірсі янғыннар. Узған ел Әлмәт районы ауылларында 171 янғын шыққан. Янғыннар саны бойынша алдыңғылар ретінде Юғары Акташының көршісі Рус Акташы ауылы. Ел сайын янғын күзәтшілігі инспекторлары шәһәрдә тирә-як ауылларда яшәүчеләргә янғын хәбәршеләре урнаштыру һәм иң гади ҡурҡынышсызлыҡ ҡағидәләре турында иҫкә төшөрәләр. Хәзерге ваҡытта 16 январдан башлап жиыннар 11 шәһәр территориаль ижтимағи үз идәрәсендә һәм 4 ауыл жерлегендә узды. 2 февральгә ҡәҙәр жиылышлар 56 майданшыҡта узарға тейеш. Әлмәт ишегаларының яртысыннан күбірәген қордан шестарттылар. Мұндай мәлімәтіне башқарма комитет бере. Бүгінгі күнде 65 мін кубометр қор шығарылған. Ләкин хызметлер ұзаққа сұзылған қор яуын әтежелерін бітірерге үлгірмей. Қор жеріне қобат қоплап ұза. Ишегаларын шестарту үші нешек бара, хам көпмі техника жәліп етілген. Біздің ижат түркімі білішті. Шәһәрде ишек алларын қордан шестарту дәвам итә. Полигонға күн сайын тонналар белән исәпләнгән қор шығарыла. Ишек алдының шестартылашағы турында алдан хәбәр итәләр. Социаль шетәлләрдә йорт төркемнәренә машиналарны башка жергә куюны сорап мәгълүмәт таратыла. Ә кайдадыр халык коммуналь хезмәтләргә ярдәмгә дә чыга. Именно в этом году, обращая внимание, часто чистят. И дворники постоянно, вот, каждый день. Перпади зачает лесить площадки. Ну, очень хорошо, молодцы. Шәһәр башқарма комитеті мәғлүмәтләре бойынша хәзерге вақытта 293 ишек алды шестартылған. Барлығы 494. Башқарма комитет бәйәләвенше эшләр план бойынша бара. Шестартуға 51 әмлік техника жәліп етілген. Ознақай районында да урамларны қордан орындыру ішләрі дәуам ете. Бірнеше сменада 71 әмліктен артық техника ішлей. Шәһәр хізметлерінде де іш қойнап тұра. Ознақай урамларында қор күртләре белән күреш бара, ләкин қой вақыт бұ үшке халық өзі керте құра. Қорны шестартқанда ишек оларындағы автомобиллер ешқына ауырлықлар тудыра. Әр бір күнні бір дуырмы, екі дуырнымы шестартабыз. Ну, қорышылықлар көп, мұны машиналарыны олмайлар,
жителерге ясак үздәрне чисталык керек, менә юк инде, менә алмыйларны ошолай. Без инде звонитабыз, телефонитабыз, булайтабыз, шунда ну алдырга тырышабыз күбесенчә. Бәхеткә аңлаучылар күбрәк, кайбер йортларда яшәүчеләр үзләре дә ярдәмгә киләләр. Нам жители очень сильно помогают. Вот, например, житель Хасанова 22, с 20 квартиры Равилевы. У нас есть такой ответственный старший по дому. Он всегда нам помогает, оповещает жителей, знает все машины во дворах, звонит по телефону, в домофоны. И вот мы как-то так вот, управляющая компания, совместно с жителями стараемся работать. Хәзер кордан чистарту буенча ярдәмгә аеруча үз йортлары белән торган өлкәннәр һәм мөмкинлекләре шикле булган кешеләр мохтаҗ. Аларга волонтерлык оешмалары һәм мәктәп укучылары ярдәмгә килә. Республика җитәкчелеге дә кар явы нәтиҗәләре белән көрәштә ярдәм итә. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов муниципаль районнарга кар чистарту техникасын тапшырды. Зәй политехник көллияте коллективы хәрбиләргә актив ярдәмчеләр рәтендә. Хәзер монда чираттагы гуманитар йөк белән җибәреләчәк мишләр партиясын әзерлиләр. Политехник көллият өстәханәсендә кызу чор, монда мишләрне эретеп ябыштыру эше бара. Эш җаваплы, шуңа күрә аны 3-нче курс студентларына тапшырганнар. Әлеге мишләрнең авырлыгы 5 килограммга якын, алар мобиль һәм күп функцияле. Зур булмасалар да 50 квадрат метр майданлы бинаны җылытырга сәләтле. Отна ахырына кадәр 16 дәнәдән торган партия әзер булачак. Зәй политехник көллияте махсус хәрби операция зонасына буржуйкалар һәм мишләр җибәргән инде. Метал сатып алуда көллияткә хәйриячеләр ярдәм итә. Гаилә башлыгы алгы сызыкта хезмәт итә, ә бер ай элек хәрбинең баласы туган. Мобилизацияләнгән әлмәтленең хатыны игелекле әлмәт штабы волонтерларына ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән. Күп кар явы сәбәпле аның машинасы парковкада карда күмелеп калган. Волонтерлар машинаны һәм аның тирәсендәге территорияны кардан чистарталар. Ә безнең иҗат төркеме шоферы машинаны уңайлырак урынга куя. Ирекле ярдәмчеләргә 260101 телефоны аша шалтыратып ярдәм сорарга мөмкин. Ә волонтерлар сафына керергә теләүчеләргә яшьләр үзәгенә мөрәҗәгать итәргә яки социаль шертәләр аша теркәлү үтәргә кирәк. Әлмәттә кыш бабай бүләге уйнатылды. Традиция буенча гыйнварда ата-аналар арасында машина йөртүчеләр, тәрбиячеләр, укытучылар, студентлар, беренче сыйныф укучылары һәм балалар бакчалары ярышларда катнаштылар. Спорт әзерлеге дәрәҗәсе генә түгел, ә юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү дә мөһим иде. Ярышлар инде 10-нчы тапкыр узды. Кыш бабай бүләген кем отты? Сюжетта сөйлибез. Ярышларда катнашучыларны һәм жюрины яңа ел символы аждаха каршы алды. Ул ярышлар башлануы турында игълан итте. Оештыручылар катнашучылар өчен төрле эстафеталар әзерләгән. Улы яшьтәгеләр мәктәп елларын искә төшерделәр, ә балалар куркынычсызлык кагыйдәләре турында белемнәрен ныгыттылар. Бу тоннель станциясы, аны әтиләр һәм студентлар җыелма командалары төзегән. Ә алар астыннан скейтбордта ятып шәһәрнең төрле учреждениеларыннан укытучылар һәм тәрбиячеләр уза. Илмира Гырфанова 26-нчы балалар бакчасында эшли, үз өчен спорт ярышларын кебек үк ярата. Самым сложным вот, когда мы катались на скейтборде. Нужна большая сила, сила и ловкость рук. Тәрбиячеләрнең көндәшләре мәктәп укытучылары һәм өстәмә белем бирү педагоглары. Алар мондый очрашулар олылар өчен дә, балалар өчен дә мөһим дип саныйлар. Для того, чтобы помнить о правилах дорожного движения, напоминать это младшему поколению, обучать их. Уенның иң кечкенә катнашучылары беренче сыйныф укучылары. Альяна Набиуллинаны ярышларда катнашырга укытучысы чакырган. Кыз әлегә юллардагы барлык куркынычсызлык кагыйдәләрен дә белми, әмма аларның сәламәтлекне һәм хәтта тормышны саклап калырга ярдәм итә алуын аңлый. Мы знаем только некоторые. А почему их нужно знать? Чтобы не попасть в аварию. Ярышларда 6 команда катнашты, барлыгы 36 кеше. Алар яш буынны сәләмәт яшәү рәвешенә җәлеп итү һәм үз тормышлары өчен генә түгел, ә тирә-юндәгеләрнең тормышы өчен дә юлларда җаваплы тәрбия формалаштыру өчен үткәрелә. Цель данного мероприятия – объединить стремление педагогов, студентов, родителей, детей дошкольного и младшего школьного возраста к сотрудничеству, направленных на формирование правил безопасного поведения на дорогах.
Ойыштырушылар юл харекеті қорқынышсызлығын үйренуінің ойын формасын сойладылар. Шынки көп еллік тәжірибе көрсеткенше, ол үлкенлерге де, боларға да йоқын. Тишкам продлить праздничный новогодний настроение, где они опять встречаются со своими сказочными героями, взрослым окунуться в детство, а нам всем, включая и детей, и взрослых, и кто здесь болеет, подучить, может кому-то узнать. Правила дорожного движения, правила поведения безопасности на дорогах. Ярышлар ахырында Кыш Бабай да пайда болды. Жюри 10-ші юбилей ойынлары хөрмәтіне барлық қатнашушыларға да бірінші орынны берерге қарар итті. Зейнің туған яқ тарихын үйрену музейінде Россия һәм Татарстан рәссамнар бірлігі әғзасы Сүббік Рафиқов есіміндегі премия лауреаты Сергей Цыгановның көргәзмәсі ашылды. Ұста білән үшірашуға аның талантын хөрмәт етушілер жиылды. Сергей Цыгановны туған яқны үйрену музейі білән тығыз дұслық жіплері бәйлей. Ол біріншілерден болып 1985 елда береде өзінің картиналарын көрсәте. Шул вақыттан берле зәйлілер аның ішлерін қорарға мақсус келелер. Шахси көргәзмәсі рәссамның 65 йыллық юбилейіне, хаманың ижади ішшенлігіне 45 йыл тулуға бағышлана. Көргәзмәдә 20-дән артық іш тәқдим ителген. Юбилярны ижатын яратушылар, дуслары, хызмәттәшләре құтлады. Сергей Цыгановқа район жетекшілігіннән һәм туған яқны үйрәну музейі коллективынан мақтау грамотылары һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Тағы да көбірек яңалықлар һәм тапшырулар білен біздің сайтта таныша аласыз. Біз социал шетерлерде де бар хабарлар юлағыз. Бүгінге мінә шулар, мен сізнің білен сау болашам, исән емен болығыз.